Махмутович, біздің шошындай сұрау еді сізден, біз бітін сізді деген бик ұзақ жылдар халық көңілінде ешік тұрған жерлар автор боларақ білеміз. Сіз міне нешік ойлайсыз, халық көңілінде шындай ұзақ өмірге қала тұрған жерлар ижад етер үшін бұл жер нендей болырға тиіс, нендей сипатларға жауап беруге тиіс? Бұл сөйлге бек қиындар жауап берерге. Мен бізде бар Итартаста көп еллар ішлеген Рауль Тухватуллин, журналист. Ол әйтейді, міне ижад кішісіне әйтек, архитектор боламы ол, композитор ма, әлі нендей шул ижад кішісі. Аңа Құдай тәғәлә көктән береді фикеріне, һәм қайсы бір кішілер шул фикерні яза ала, шунан үзенән үткәреп, я нотаға яза, я яңа йортлар құрырға, теге проектлар. Шул фикерні көктән Құдай берген яза алса кіші, ул демәк, менә яза яңа жыр, яңа көй, яңа шигыр. Мин аның белән разыймын. Чөнки мин үзем дә белмим менә моның табигатен. Ничек чыга ул. Ләкин мин шул фикердә торам. Бүтән балалар бер тигез туалар. Һәрбер баланы менә куярга була теләгән юлга. Әйтик, баланы гитараны 2-3 яшьтә алып бирәсең аңа, ул гитарист булуы ихтимал. Башка бер балага, әйтик, менә теге очкычларның модельларын итеп, менә әйтик, всех лучше тапшыруда, азақты тапшыруда мин күрдем, теге йолдызларны белә торган бер малай, 7 яшьлек. Ул бүтән йолдызларның исемен белә, 4 йолдыз, икесе уже регистрацияланган, аның фамилия белән. 7 яшь. Ләкин ул әйтми, менә ул үскәч шул астроном була ди. Ул төгәл аны әйтергә булмыйдыр, чөнки бәлки ул летчик булыр. Капитан корабля. Бу бик серле әйбер ул. Теге талантмы, гениальность. Аның белән баш ватасы килми. Махмутович, ничек уйлыйсыз, менә Татарда біз бетіндегі шундай чагыштыру китерәбез, дөнья сәхнәсенә, Евровидениега чыгарлык җырчы бармы дип. Сез ничек уйлыйсыз, шундай җырлар, татарны бөтен дөньяга танытырлык җырлар безнең бармы ул? Әллә без барыбер үз казаныбызда гына кайныйбызмы? Бар андый җырлар. Мин күптән түгел хатыныма әйтәм, мин голоска барып чыгам җырларга. Ул миңа әйтә, син нәрсә, акылдан яздыңмы 70 яшьтә? Әйтәм, ана Эдуард Давидян чыкты бит 61 яшьтә. Ул нәрсә инде 9 гына яшь. Вафат булды ул йөрәге белән. Әрмән музыканты. Шунда чыксам, мин иностранный неләрне җырламас идем. Менә чатнатып, татарчамы, башкортчамы җырлар идем. Ләкин ул хыял гына булып калачак. Чөнки үз урыныңны белергә кирәк. Хәзер безнең вакытлар үтә бара, яшьләр чыксын. Мин шул фикердә торам. Әйтик, менә Пелагея утырганда, Болыста бит. Ул бит татар кешесе. Пелагея Ханова, аның фамилиясе Ханова. Себер татары. Ул безнең татар җырчыларны үткәрә иде. Хәзер ул вакыйга бетте.
анда утырмагач, жюрида татар җырчыларны үткәрергә дә кеше булмагач, алар юк. Григорий Лепс үткәрмәсә генә, чөнки аның төгәл аранжировщигы безнең Башкортстаннан Рамиль Давлетбаев исемле кешесе, саксофонист, бик көчле музыкант, аның бер җыры бар, всепланетный, менә хит, мин шуны төгәл әйтәм сезгә. Мәхәббәттән ятим итмә. Уф, җыр. Искиткеч, тетрәндергеч. Менә YouTube'да җыегыз, ятим итмә. Күрерсез, берничә җырчы аны. Менә шул җыр белән голоста шундый чыгарга була иде. Була. Нәрсә җитми, нигә чыкмыйбыз алайса? Менә әйтик, Дмитрий Билан әйбит. Агутин. Ну, Лепсны Ирина Аллегрова Липецктан, анда ул наркоман булып, битеп яши иде Липецкта Лепс. Аны Ирина Аллегрова алып, Мәскәүгә китереп, төзәтеп, менә чыгарды безгә. Нәрсә җитми, кругозор очень широкий. Әйтик, менә татарлыкта гына йөзә ул, ама ул русча җырламый. Әйтик, алман телен, алман җырчыларын белми, инглиз телләрен җырчыларны белми, аңа кирәкми. Менә бар иде Лилия Букеева, ул хәзер Ярчаллыда, Уфада яши иде. Аның менә шушындый кассеталар, ул һаман ишетеп, тыңлап йөри иде. Теге чит илләр җырчыларны да, татар, башкортны да. Һәм ул менә чыга ала иде. Чөнки менә шушындый зур территориялы җырчы булыр өчен синең карашың да шушындый булырга тиеш. Һәм менә акылың да шушындый зур булырга тиеш. Әйтик, син ничек менә чыгасың? Менә Казан филармониясында йөреп авылларда татарча гына җырлап. Ул чыга алмый. Аны кем? Шул татар башкорт кына ишетә һәм аңлый бит. Хәтта Кырым татарлары да аны аңламыйлар. Чөнки телләр аерым, алар бит төрек телләре. Кругозор нужен вот такой вот широкий. И тогда наши пойдут. Но шунсы да куркыныч. Кругозор зурая бара, татар урыска әйләнә. Финляндиягә барса, ул фин була. Тегендә барса, менә әйтик, бар Бисер Киров бар иде, болгар җырчысы. Күптән түгел үлде, вафат булды. Ул бүтән Европа телләрендә җырлады. Аны бүтән җир шары белде җырчы булып. Карел Гот, чех җырчысы. Ул да бүтән Европа телләрендә, алман телендә дә җырлый, итальян телендә дә җырлый, бүтән планета белә иде аны. Менә кайда безнең татар җырчысы шундый? Андый пока юк. Менә тугач ул, безнең татар җырчыбыз бүтән планетага таныклы булачак. Рәхмәт, менә хәзер бит инде бездә фестиваль узды, менә бу үзгәреш җиле дигән. Бездә дәүләт татар эстрадасын ниндидер яңа дәрәҗәгә күтәрмәкче була. Менә Мәскәүдән композиторлар, аранжировщиклар китереп эшкә йөртеп, шул безнең теге борынгы дип әйтик инде ретро җырларны яңача эшкәртүдә тәкъдим ителәр. Ничек уйлыйсыз, менә дәүләт шушы рәвешчә татар җырын, эстрадасын ничектер яңа дәрәҗәгә күтәрә аламы? Дәүләт катнашырга тиешме эстрадага дип әйтәм. Мин бу сөальгә җавап бирә алмыйм. Эстраданы күтәрер өчен
аңа аңлаган кеше кирәк, менә аңлаган түрә. Әйтик, менә Алсу җырчы бар иде бит, Алсу. Аның әтисе Ралиф Сафин. Үзе гармонда уйный, үзе шундай моңланып, җырлап, авылча. Ул музыка ымтыла иде, музыкага һаман ымтыла иде, һәм Алсуга да күчте шул аның моң яратканын. Менә мин белмим, миңа айрымы мин күрмим. Әйтик, менә Алсу бөтен планетага булды, бит. Аны таныйлар иде. Бөтен Англия җырчыларда, Америка, татар, башкорт, аның без туган тел исемле компакт-диск чыгардык. Ул 5 айда 1,5 миллион экземпляр сатылып алды. Ә моны беркем дә белми. 1,5 миллион, ул бит платина дигән диск. Я алтынмы? Вот, золотой диск должны были ей дать за это. За татарский диск. Ну, кем бер ниндей бер координатор кирәк, менә бер шундай босс, шундай кулбакчалы кеше аңлаган. Хәзер кризиска карамастан андай кеше булуының ихтимал. Аны табырга гына кирәк. Сез ничек бәялисез менә бу татар җырының, татар телен, мәдәниятен саклаудагы ролен? Ул менә хәзер бит инде без әйтәбез, яшьләр руслаша дип, халык руслаша дип, күбесенчә менә чит регионнарда шулай бит инде халык телен югалтып бара, үзен татар дип саный, татар концертларына йөри, менә ничек бәялисез? Аның саклый аламы менә безнең эстрада, безнең җырлар, безнең телне? Хәзер мин шуны әйтер идем. Татар шундай зур милләткә әйләнде. Ул бетмәячәк. Әйтик, зур милләт, милләттә кечерәк милләт югала. Ул шуңа нитә, урыслашамы, әйтик, Германиядә төрекләр германлаша, шунда яшәп барыбер. Чөнки төрек кешеләре анда министр булып эшлиләр хәзер, әллә нинди сенаторлар булып эшлиләр, фамилияларын үзгәртмичә, төрек фамилиялары белән. Әйтик, менә безнең зур диаспора Финляндиядә, бит. Аларның оныклары, әйтик, алар татар түгел, алар татар теле туган булган финнар хәзер. Чөнки алар әз анда. Монда зур милләт, татар милләте, ул югалмаячак. Чөнки ул үзе урысларга тәэсир итә. Көйләре белән, шундай иҗат әһелләре белән, төрле, әйтик, космосмы, ниләрме. Мин уйлыйм, 100 елдан соң менә татар тагын да күбрәк булачак. Ләкин аларны кызганычка каршы зур түрәгә чыгармаячаклар, правительствога. Бигрәк оптимистик карашлары күпләрнең пессимистик. Ул шулай булачак. Әйтик, менә Мәскәүгә килегез, татар үзәгенә килегез. Анда бит урыслашкан Мәскәү татарлары шул татар теле ниләргә, түңәрәкләргә йөриләр. Татар җырларын җырлап, нитеп, балаларын татар мәктәбе. Әйтик, менә Роза Хабибуллина бик шәп җырчысы, Мәскәү җырчысы. Ул хәзер дәүләт дәврендә татар мәктәбен ачты, 1186. Аның директоры булды ул хәзер. Анан бит күпме менә
тәрбияләп, татарча чыгачак. Күпме татар балалары. Рыма Худайч тагын бер сөз килгән, менә сезнең бүтән җырларыгыз, сез көйләрне язгансыз, алар шундый шигырьләргә, алар бөтенесе бит инде менә тирән истәлекле, мәгънәле, алар хәтта музыкасыз да шигырь итеп укыла торган кеше күңеленә керә аларлык. Менә хәзер бит инде эстраданы тәнкыйтьлиләр, алар теләсә нинди сүзләргә дә шигырь язалар да дип, кемнәрдер әйтә, җырның ертыгы юк, нинди булса да ярый, ул бит барыбер татар телендә андый да булырга тиеш диләр. Сез ничек уйлыйсыз, менә җыр ул мәгънәле булырга тиешме, әллә җырның ертыгы юк, нинди булса да ярыймы? Тегенди дә мондый да булырга тиешме? Моңа социаль яктан карарга кирәк. Чөнки әйтик, менә мин Австралиядә университетта укыганда, анда әйтик, утырабыз кафега, килә официант. Ул менә турыдан-туры сөйләшә һәм сүгенә. Менә утырган кешеләр, чөнки ул социаль ничек тәбәшәкме әйтергә? Нидән? Түбән катлаудан. Шуннан урта катлау бар, әйтик, зуррак, күбрәк акча алган кеше, ул сүгенми уже, бит. Тагын зурракнан наука, теге язучылар, ниләр, шуннан түрәләр китә. Һәм менә безнең халыкта да шулай. Төрле катлаулар, менә аскы катлауга начар җыр кирәк, сүгенә торган. Булсын, аларга ничек ял итәргә. Ләкин без аларны тартырга тиешбез тегендә. Күпме менә безнең көч бар. Әйдә, операга кер. Кара, нинди зур, югары музыка бар. И ул барыбер менә балаларын булса да шунда нитә, йөритергә тиеш һәм йөритәчәк. Балаларын үзе бәлки барып та куяр. Шуңа күрә төрле җырлар яшәүгә лайыклар. Без аңламаган җырларда, без аңлаган җырларда. Чөнки менә теге скрипкада, фортепианода уйнаган гади кеше мәңге аны ишетмәгән һәм аңа кирәкми дә ул. Менә хәзер бармы кышкы романс кебек шигырь язаларлык, юкка түгелдер, фиюкәләре кебек шигырьләр язаларлык шагыйрьләр. Мин уйлыйм бардыр дип. Бар. Чөнки бик күп талантлы кешеләр. Әйтик, менә мин интернетка керәм, теге шигырь стихи.ру, әйбит. Укыйм, шундый көчле шигырьләр, шагыйрьләр. Аларны әлдә менә ачтылар шул стихи.ру. Тагын бер ниндидер порталлар бар, әйбит. Проза.ру. Менә шунысы кызганыч. Стихи.руга теләгән телдә язып була шуны итәргә. Бер башкорт татар язучылар анда салмыйлар. Нигә? Менә салсыннар иде. Шунда анда урысча да язып була, татарча да, чувашча да, бүтән телләрдә, пожалуйста. Нишләп пассив? Но барбер талантлы шагыйрьләр, язучылар бар. Алар күпләр. Хәтта без дә менә уйлап ала алмыйбыз. Күпме? Ни өчен? Чөнки халык информация белән тулган, бәләкәйдән башлап интернетка керә информация, телевидениеннан информация, ул барыбер байыта менә акылны. Акылны бәләкәйдәнме, зурайган кешенеме, олы кешенеме барыбер тәрбияли һәм кеше күбрәк белә башлый. Бәлки ул һич вакытта да язмагандыр шигырьләрне. Бах яза башлый. И менә дигән шигырьләрне яза башлый. Чөнки аның ачыла менә шул
способность. Талант. Әйе. Мына соңғы арада бит инде яңа жанрлар чыкты хәзер. Рэп, R&B, алар тотарга да кирде. Тотар сезнең мөнәсәбәт белән шу жанрларга, тотар җырларында нинди? Рок, джаз. Әйе, алар булырга тиешме тотар җырында? Білесізме, 70-ші елларда минем берничә шул рэп жанрда, рок жанрда җырлар бар иде. Алар әле дә саклана. Әйтик, менә язгы фәлсәфә, кыш килде, шундый, һәм мине придурок дип йөртәләр иде. Мин анда яшь идем, әйтик, йөртәләр иде. Чөнки анда хәтта менә теге рэп та юк иде. Негрлар рэп. Менә ошбу рэп, әлеге рэп, ул бит негрлардан алынган. Ул негр культурасы. Чөнки алар теге протест ясап, менә шулай йөреп нитәләр. Күп. Анда күп сүләргә кирәк. Ул русча исемләнә словесный понос. Вот шуның мастерлары бар, словесный поносның, ул рэп була. Әйе. Минем чистый рэп иде. Әйтик, менә каберләргә безне кем салыр, шундый. Ну, бар иде. Кирәк булса мин сезгә җибәрермен. Ул бик кызык. Ул юк иде. Бер табигатьтә юк иде. Хәтта урысларда да юк иде. Иң милли жанр, иң татарча жанр, җыр жанры нинди? Ну, монда инструментал жанр, татарча әйтик, менә тальян, баян, гармон һәм аккомпанемент белән. Шундый әйтик, авыл көе һәм шәһәр көйләре. Алар аерым тора. Чөнки шәһәрдә алар бар, аның отклонение, пентатоникадан отклонениялары бар, әйтик, минорда. Авыл жанрында анда отклонение демәк юктыр. Мына китайларныкы кебек чистый пентатоника. Кстати, аның пентатоникасы Норвегиядә, шуннан Американың берничә күп штатта шул чистый пентатоника. Алар скрипкада уйнар. Та-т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 а. Пентатоника, чистый пентатоника уйнайлар. Шуңа күрә ул азиат дип әйтергә булмыйдыр. Азияга гына хас. Лад. Пентатоника уйнаган халыклар алар дөнья дәрәҗәсенә күтәрелә аламы? Менә без бит бер генә Кытай җырында белмибез шул. Кытай җырчысын үз телендә җырлап бөтен дөньяга танылган. Ул шуның белән бәйле түгелме? Юк, ул пентатоникага бәйләнмәгән. Чөнки алар шул ни генәдер. Менә Сиднейда укыганда университетта безнең группада кытайлар да бар иде, ләкин Гонконгтан гына. Гонконг ул бит айрым, анда байрак кытайлар яши. Һәм алар ничектер һаман айрым йөриләр. Алар интроверты и аутоверты вот бар. Әйбит. Они интроверты, только в себе. Алар беләләр, что уйлыйлар, мына американнарга, урысларга аларның көйләре кирәкми дип. Анда бик матур көйләр бар. Әйтик, аның менә халык инструментлары бар. Хәзер гараж бенд нигә кереттеләр берничә Кытай инструментларын, шундый матур яңгыра инде. Анда бар. Интровертлар алар. Алар теләмиләр итәргә.